Кылгына ауылы участка дауаханаһы был тараф халкы күз терәп торган медицина учреждениеһы. Район үдәгенән 90 сакрым алыслыкта урнашкан дауахана коллективы быны яхшы аңлай. Авыр хәлдәрдә сирленә һә дигәнсе калага алып барып биткерәм тимә. Гомердәр өсөн яуаплылыкты үз иңенә ала белгән, булдыклы, кыяу ак халатлылар тупланган бында. 6 авыл халкын хезмәтләндергән дауахананы хәзер инде тиздә елдан ашу табип-терапевт Розалия Мусина итәкләй. 30 ел шәфкать туташы булып эшләгән Айгөл Мустафина бергә эшләгән коллективы менән горурлана. Хезмәттәшләренә тәрән рәхмәтле. Прививкалар эшләйбез инде олыларга ла. Әле менә коронавируска прививкалар эшләнек бит инде 2%. Кешеләр бик теләп йөриләр. Хорайдар, звонить итеп тә хорайдар. Үзебез ситауларга ла барабыз эшләйбез. Дауаханала лаборатория, физ-кабинет, стоматология кабинеты эшләй. Сасанарда 4 көндезге, тәүлек әйләнәһенә эшләүсе 7 койка бердә буш тормай. Район үдәгеннән алып булуына карамастан, халык тиешле медицина ярдәме ала. Анализларда участка дауаханаһында биреп булу мөмкинлеге зур әһәмияткә ия. Үз һөнәрен үтәлә яраткан ак халатлылар Гиппократ антына тугры калып, һәрбер кешегә ихлас ярдәм кулы һуза. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыктары.